Мен качан кечкене идем, вот вообще качан мена там жиде ел иде, Яш. сибес ел, яш качан иде, мен Булгандыдан анда рус поселокта, и анда мене татарлар, это была шу милет интересный. Мина интересно иде карарга татар милетка, татар нациясы, и кем шул нациясы, башка тел аларда, анда башка тарихы килден укырга университетка анда ну укыдылар анда абыл татар абылдан татар халкын вот и менеке достаем вот Марат ул мені өйрөтен татар Үйретті. да өйрөтө мен башладан сүйлөргө анда мешар диалекты и менеке наверное сез шатасыз анда мешар диалекты вот аз гана бар сразу барыбыр и мен вот башладан сүйлөргө и качан мен вот достар белән сөйлөйм ул мена прям жакшы бара качан конечно мен вот йөрәк не Борчыласыз. ая йөрәк не та хәзер и Уйламақ falan турында. вот и вот шулай килдем качан вот мена иде вот башадан укырга мена иде ун тугас яш мена кирәк иде 2 ел чтобы вот укырга чтобы Өйрәнергә. өйрәнергә да чтобы вот татар телендә мена достым бердән Элюба вот шул китапны иске китапны качан 90-ларда укыдык анда Элюба язган анда кечкене бала утырып тора и там эки ят шүрәле турында сонасы турында вот анда язган и вот менеке хәзер бу үдә ятып тора шул китапны мен аны укыдым